Мин жырымда калам деген әсәр композитор Илмир Низамов белән шагыйрә Гөлүсә Батталованың иҗат җимеше. Җырның һәрбер сүзе, һәрбер нотасы йөрәккә якын, күңел кылларын тибрәтеп галәмгә агыла. Мин жырымда калам, мин жырымда яшим. Нинди дөрес, хак сүзләр. Чыннан да, бөек җырчыларыбыз башкарган милли моңнар буыннардан буыннарга күчеп, халык күңелендә яши. Давыллары булды кайчак елларымнан, җилгә каршы атлар үтте юлларымнан, кыраулардан саклап якты Жырымда янам, жырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер. Мин жырымда калам, мин жырымда яшим, мин жырымда янам, жырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер. Мин жырымда Дәва булды жырым, әрнү сагышларга, бәхет көен язды, мәңләп язмышларга, кыраулардан аша язмышыма язган, әйдә үтсен гомер. Мин жырымда калам, мин жырымда яшим, мин жырымда янам, жырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер. Мин жырымда жырымда калам.